Hayırlı gün, hürmetli milletteşlerimiz. Işıraşı uğruna Qozan degen tapşırığımızı başlayız. Bugün bizde konakta Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin Qozan Jerli bölegi yetekçisi Nurlat Yoktaşlar Cemiyeti reisi Ferit Feyzulu Miftahov. Hayırlı gün Ferit Feyzoviç. Bugünkü günde Tatar turmuşu, Tatar dünyası betkende bizning elbette başqası Qozanны көз алдында табыз. Endi bizning Qozanda halkımız, milletteşlerimiz көп менә яңа гына сабантуйларын гөрләтеп уздырып җибәрдек. Менә шушы сабантуйлар оештырганда сезнең катнаш булдымы? Әлбәттә, Qozan дигәндә, Татар дигәндә без инде безнең җитәкчеләрдән дә гомер буе иштәбез. Безнең татарлар өчен Мәккә, ул Qozan. Әлбәттә, өлешебез дигәндә, без һәрбер кешенең, һәрбер татарның да, һәрбер гади кешенең дә үзенең менә бу бәйрәмнәрдә, бу тормышта үзенең өлешен керткәндә, аның горурлыгы татар, мин татар дигән шундый ният белән эшләргә тырышабыз. Чөнки без иҗтимагый рәвештә эшләгәндә генә шундый хисләр белән нәтиҗәсе булар дип уйлыйм. Фәрдүш, менә сез Ташкентта узган сабантуйда катнаштыгыз. Аерма сизелдеме менә Qozanda, Татарстанда узган сабантуйлар белән, Ташкентта, Үзбәкстан башкаласында узган сабантуй? Әлбәттә, анда аның һава торышлары да башкарак әзрәк булды. Бик матур паркта оештырылган, бик матур безнең менә җырчылар да анда килделәр. Оештыру мәсьәләләре бик матур. Татарларның менә безнекеләре булганнары сизелә. Татарлар кайда актив инде, шулай бит? Алар бөтен җирдә актив. Аларның менә теге Үзбәкстанда яшәгән татарларның, аларның минемчә анда яшәүләренә алар шат менә бүгенге көндә караганда. Бәйрәмдә дә, бөтен җирдә дә алар үзләрен анда яхшы хис итәләр. Фәрдүш, менә сез кеше хаҗда булып кайттыгыз. Аллаһка шөкер, мин инде Рамазан аеның актык 10 көндә безгә бөтен дөнья ислам бизнес ассоциациясының бергә группа белән барга бердә көтелмәгән вакытта шулай безгә актык 10-га барырга насыйп булды. Без бик матур итеп йөреп кайттык. Әлбәттә, анда без шул татарлар идек, татар группасы иде. Әлбәттә, аны көтелмәгән булгач бигрәк тә Аллаһ Тәгаләдән сорадык, безгә, дөньябызга, үзебезгә, милләтебезгә тынычлык булсын дип, әлбәттә, һәр көнне анда бигрәк тә миллионлаган кеше арасында йөргәндә ул бигрәк тә сизелә. Шуңа күрә аннан кайткач фикерләр дә, уйлар да үзгәрә, һәрбер кешенең дә шулай буладыр инде ул. Шуңа күрә аның Алла теләсә нәтиҗәсе үзем өчен дә, җәмгыять өчен дә булыр дип ышанып каласы килә. Бөтен дөнья ислам бизнес ассоциациясының сез бер вәкиле. Бөтен дөньяда эшләгән ислам бизнесының ассоциация дип аны без инде менә Идел буе округы буенча миңа тәкъдим булды. Менә бергә иҗтимагый рәвештә шулай кешеләргә. Ник дигәндә, чөнки безнең Идел буенда бөтен регионда, 14 регионда да бөтен татарлар эшли. Анда урта, кече бизнеста эшләгән татарлар, минем фикеремчә, мин Qozan бүлеге Бөтен Дөнья Татар Конгрессы буларак, минем шулай ук башка төбәкләр белән, татарлар белән, инде бигрәк тә ул безнең монда теге әби бабайлар гына түгел, анда чит төбәктә булган, эшләргә өйрәнгән, эшләре булган, алар да менә безнең шикелле татар дөньясында актив булсын дип шундый теләкләр белән катнашасы килгән иде. Әлбәттә, без аларны менә яз көне мартта Бөтен Дөнья Татар Конгрессы составына кертеп күбесен чакырдык, предпринимательләр ва менә әле дин әһелләренә дә шулай урыннар бирделәр. Без бик шат, алар килеп татар дөньясын тагын да сизеп, аларның үзләренең яшәгән урыннарында, аларның финанс яктан да менә мәчетләр, сала мәдрәсәләргә, һәм иҗтимагый эшләгән кешеләрне дә алар белән бергә булуларны шундый теләктә. Чөнки кеше ул теге бизнес белән генә шөгыльләнгәндә, ул теге үзенең милләтен дә, дөньясын да онытмасын иде. Фәрдүш, менә без сезне әйттек, Нурлат Якташлар җәмгыяте рәисе дидек. Менә Нурлат районы үзенең нинди шәхесләре белән горурлана? Әлбәттә, без инде Нурлат районы дигәч, мин анда үзем тусам гына да, мин ничектер һәр вакыт горурланам. Әле эшләгән саен горурлык хисләре артта бара. Менә анысын дөрес әйткәндә, мин теге ник дигәндә шул ук җырчыларны, шул ук шәхесләрне, язучыларны алганда, менә бүген алыйк, менә Тямаев, Фирдүсме, Сирина Зәйнетдинова, Рөстәм Насыйбуллинмы, халык аларны ярата. Инде олы шәхесләрдән алганда, Тәлгат Галиуллин менә быел шулай ук аның туганнары, дуслары, аның авыллары, кичиткән авыллары. Тукай премиясе лаек булды. Тукай премияларны без инде аны әйтеп китсәк, кемнедер әйтмәсәк дөрес булмас. Шуңа күрә алар бик күп дип әйтеп китәсем килә, горурланасы килә. Инде безнең Габдулла Кариевның музее булы, безнең райондаш булы, ул безнең шундый горурлык. Әхмәт Зәки хәзрәт Сафиуллин, шул Күлбай Мурасадан. Һәм шул вакытта безнең Кизләү мәдрәсәсе анда. Һәм шул вакытта анда эшләгән кешеләр, шул главалар, Фатих Сабановичның күп эшләрен күрәбез без.
ул да үзенчә бер тарихның, Нурлат районының тарихында бер яңа бит дияргә кирәк. Анырга шулай аерым рәхмәтләр. Инде актык главаларын эшләгәндә үзләренең менә актык вакытта Ахметшин Алмаз Салимович шул Нурлат районыннан кайтып эшләй, эшләре тоже бик матур гына эшләр бара. Күреп торабыз, шатланабыз. Шуңа күрә әйтәм бит, елдан-ел горурлык хисләре арта бара. Фәртеш, без сезне менә соңгы вакытта ул сезнең хобби инде. Көй язасыз, җырлыйсыз. Менә ничектер бу күңелдә туган хисләрне халыкка җиткерү белән бәйләй бердер инде. Менә бу җырлар кайсы вакытта языла сезнең? Бу бизнестан туктап торгандамы? Менә күңел тулган вакыттамы? Яисә башка сәбәп бармы җыр язылу өчен? Аны һәрбер иҗат кешесе шигырь язганны, көй язганны, җырлаганны аны беркем дә әйтә алмый. Менә мин алар әйтә, илһам килде дә, илһам китте дә. Ул аны әйтеп булмый. Ул менә аны теләсәң дә, аны язырга, ул килеп чыгарга, килеп чыкмаска мөмкин түгел. Көтмәгәндә ниндидер уйдан, ниндидер нәрсәдән, ниндидер Әлбәттә, мин аны теге эстрада җырчысы сәхнәдә, зур сәхнәләрдә җырчыдан түгел, мин үзем өчен. Һәм инде мине аңлаган кешеләр, минем иҗатымны тыңлаган, теге ниндидер бер-ике яхшы сүз әйтсәләр, минем күңелем арта инде. Шуңа күрә мин һәрвакыт Муса Җәлилнең сүзләрен искә төшерәм. Ул бит әйткән, мин үлемнән куркмыйм, мин үлсәм дә минем шигырьләрем калыр. Минем шигырьләрем калса, аны кеше тыңлар. Минем шигырьләрем тыңласалар, мин алар белән булам да, һәр мин мәңге сезнең белән булам дигән фикердә. Әлбәттә, мин шулай бер җырчыларны алсак та, күбесен алсак та, күчләр китеп бара. Мин теге гади җырчыларда, зур шәхесләрдә, әмма аларның җырлары да, тавышлары да, шул Габдулла Рахимқуловны алдыгы. Аның бит ул, аның тавышы ул теге кабатланмый дияр кирәк. Һәм шулай ук теге башка милләтләрне, русларын алсаң да, менә күп кенә җырчы, шул ук безнең бүгенге Салават Фатхетдиновны аны бит кабатлаучы булмый бер качанда. Аның үзенең ние бар, моңы бар, үзенең тембры, тарихы, һәм инде ул кеше буларак та үзен ясаган кеше дип әйтәсең. Илһам абый турында әйтәсе дә килми, Мәфи апалар турында, Хәнияләр турында әйтәсе дә килми. Ул инде безнең йөрәккә кереп калган. Шуңа күрә кемгә ошамый тыңламасыннар, кемгә ошый, ниндидер авыр вакытларында, ягъни шатлыкларында шул сүзләрдән, ниндидер җырлардан мәгънә табып, күңелләренә җиңеләеп китсә, дә анардан зур мәгънә бар дим. Менә сез бит инде аның көйен язасыз җырларны бит. Башка җырчыларга да тәкъдим итеп карыйсы килмиме? Яисә үзең генә язган җырны үзең генә башкарасың киләме? Юк, мин үзем әлбәттә мин әгәр аны бөтен кеше башкарса да, бөтен җырчылар башкарса, мин теге һәрвакыт шатланып аларга бирәм. Андый җырчылар бар, алучылар да бар, клиплар төшергәннәр дә бар. Әлбәттә, ул минем җыр гына булырга тиеш түгел, ул кешенең күңеленә күреп, шул кешенең күңеленә кертә торган җырчылар булса, мин бик шат булыр идем. Әйдә, менә бүген хәзер бер клипны карап китик, аннан сөйләшүне дәвам итәрбез. Бәхет кошын кемнәр күрде икән, кемнәр тотты аның канатын. Шул бәхетне гомер буе кулларымны мең кат канаттым. Туттырдымы очты биек биек, күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, тик бәхетле булу хакына. Бәхет кошы нинди илләрдә син, кай якларда уя өлгертең. Өметләре сөйгән бик күпләрне, өмет биреп кабат терәтең. Туттырдымы очты биек биек, күкләрнең дә җиде катына. Мин дә очтым шул бәхетне эзләп, тик бәхетле булу хакына. Фәртеш, һәркемнең бәхет кошы
булырга тиештер инде ул. Бәхет кеше кулда булмаса, кеше бәхетле була алмый торгандыр. Менә сез бүгенге көндә бәхетлеме? Мен бик бәхетле дип үземне саныйм. Чөнки менә бүгенге яшькә җитүе үзе бер бәхет. Икенчедән, җәмгыятьтә, дәүләт күләмендә дә, халык арасында да менә шулай үземнең урынны табып, үземнең кешеләремне күреп, әле ниндидер булса да үземнән көчемнән килгән хәтлек ярдәм итәргә, үземнең тәҗрибәмне шунда кертергә мөмкинчелек булу, ул алардан да зур бәхет юктыр. Ә калганы инде ул кешегә һәрвакыт нәрсә җитми, ул инде җитсә дә ул теге бик нормаль рәвеш түгелдер. Шуңа күрә без күреп торабыз безнең олы кешеләрдән, олы шәхесләрдән инде дәүләт күләмендә, дөнья күләмендә кеше бит акты көнне нәрсә тырыша, нәрсә эзләнә. Шуңа күрә ул туктап калырга тиеш түгел дип уйлыйм инде. Инде без бөтен татар конгрессы дигәндә, без инде шул милләтебез белән бергә эшләргә, чынлап та теге сүздә генә түгел, ә менә үзебезнең тормыш тәҗрибәсе белән дә шунда үрнәк күрсәтеп, бер-беребезгә дияргә, мин генә түгел, менә бер-беребездән яхшы якларны алып, киләчәктә менә бар иде шундый кешеләр, бар идек без дип, үкенечкә калмасын дип тырышырга кирәк. Рәхмәт Фәрит. Менә без сезне беләбез, сез иганәче икәнегезне дә беләбез, ярдәмегезне дә беләбез. Татар матбугатына ярдәм иткәнегезне дә беләбез. Менә бу эшегез дәвамлы булсын. Моның өчен сезгә Ходай Тәгалә сәламәтлек бирсен, тынычлык бирсен. Иҗатыгызда уңышлар, яңа җырларыгызны күрергә язсын. Менә 53 җырдан торган дискыгыз дөнья күргән. Әле бусы ахырчык булмасын, Алла бирсә, аның дәвамы булсын. Очрашып, аралашып торыйк. Уңышлар сезгә. Алла бирсә. Мин дә сезгә бик зур рәхмәт әйтәм һәм форсаттан файдаланып, Дөнья татар конгрессына, җитәкчеләренә, халкына, әгъзаларына һәм инде бөтен регионда булган безнең татарларыбызны менә үтеп бара торган Сабантуйлар белән тәбрикләйм. Чөнки Сабантуй безне берләштерә торган зур бәйрәм. Аны кайсы вакытны күбесе әйтә кирәкмедер дә дип, андый бәйрәмнәрдә булмаса, әлбәттә ул бөтен халыкта да андый юк. Шуңа күрә бәйрәмнәребез матур үтсен, җәйләребез матур булсын, көзләребез уңышлы булсын. Киләчәктә дә менә шундый бай, матур, тәртипле милләт булып яшәргә насыйп итсен. Амин. Бүген безнең очрашу урны Казан тапшыруның кунагы, Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе, меценат, автор башкаручы Фәрит Мифтахов булды. Әмин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән саубуллашам.